уюштурулган матбугат конференциясын башлап жиберебиз һәм безнең бүгенге спикерлар. Фәнис Наил улы Мөсәгыйтов, Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры директоры, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре. Резидә Нурислам кызы Сәләхова, Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры актрисасы, Муса Җәлил премиясы лауреаты һәм Артем Олег улы Пескунов, Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры актеры, Муса Җәлил премиясы лауреаты. Спикерларга сүз биргәнче, башта роликны карап узыйк. Мәдинә белән Җәүдәтнең тормышы балдамай булырга тиеш сыман. Тик аларның мәхәббәтен бәхетсезлек көткән икән. Тинчурин театрында Илгиз Зәйниевнең гыйбрәтле язмышлар турында Мәдинә спектакле. Премьера 7-8-20 апрельдә. Фәнис абый, иң беренче булып сүз сезгә, гомумән Кәрим Тинчурин театрында нинди яңалыклар бар, Мәдинәнең кулап өстәгән нинди премьераларны якын арада күрә алачакбыз? Қайырлы көн. Білгеніңізше, менә Мәдинә спектаклі инде безнең 6 көнне пресс-показ була. Барыгызны да чакырып калабыз 17 сәгатьтә. Иртәгә инде бу. Һәм 7-се, 8-се якын аралардагысы инде 18 сәгатьтә 30 минутта безнең Мәдинә спектаклінің премьерасы. И 27-се көне бу. 20-се. 20 көн. Бу апрель айында буласылар. Аннан соң тагы бер безнең беби спектакль чыгарга тиеш. Беби спектакль ул музейның бер өлешендә була. Аннан соң безнең беренче театр спектакле 27-се көнне көндез булансы. Һәм май айында кич куела башлаячак инде. Һәм Кара Пулат торгызыла яңа состав белән. Ул май айында була. Безнең аны күбрәк 1100 еллыгына багышлыйбыз. Ул спектакльне ул безнең 14-нче елны башланып, 15-нче елның январында чыккан спектакль иде. Һәм тагын да әле рэп мюзикл чыгасы бар июнь айында. Гадәттәгечә, аннан соң театраль Сабантуй буласы бар. Аннан соң тагы Идегәй әсәре чыгасы бар. Быел Турандот. Аны бездә бер куеп киткән венгер режиссеры, хәзерге вакытта инде элекеге татар Сәрдәр куячак, Тагировский. Белмим, ничегрәк булып чыгар, ләкин ул әсәр безнең куела онлайн. Менә шундый анда художнигы да, композитор да, һәм художник Анна Мария шушы Едәш исемдә дигән спектакльнең кую группасы куячак инде аны. Һәм менә беренче тапкыр шулай эшләп карыйбыз. Беләсез инде нәрсә өчен шулай эшләгәнне. Бу куелыш турында күптән сөйләшү бара иде. Һәм бу әсәр Кәрим Тинчурин тәрҗемәсендә. Шуңа күрә без аны Кәрим Тинчуринның туган көненә чыгарга дип уйлап торабыз инде. Сентябрьнең 15-не. Рәхмәт, һәм кыскача гына яңа премьера Мәдинә спектакле турында да үзегез сөйләп китсәгез. Мәдинә спектакле буенча сөйләшү безнең инде Илгиз белән күптән булды. Һәм ул элекеге редакциядә түгел. Кемнәрдер әйтер менән укыган да бар дип, ул үзгәрешләр кичерде. Куелганчы да һәм куелу барышында да. Аның композитор Илмир Низамов, таныш инде барыгызга да, безнең белән хайран гына спектакльләрдә эшләгән кеше. Һәм Геннадий Комарохов, художник. Сценограф та, художник, костюмнар буенча художнигы да.
Менә Геннадий Скоморох белән инде безнең эшләгән бар. Беренче спектакль чыгарган бар. Һәм менә бу спектакльдәге шушы состав, кую составы дип әйтим инде. Бик матур гына эшләп киләләр. Һәм артистлар да бик яхшы уйный. Ышаныч бик зур. Менә бүген Абиттан Смали прогон булачак. 11-дә бер прогон, Абиттан тагы берәү. Һәм иртәгә әйткәнемчә пресс-показ була инде. Өметләр бик зур. Өметләр бик зур. Спектакль теге ялыктыргыч итеп узак бармый, 1 сәгатьтә 40 минут. Һәм менә шушы вакыт аралагында күз алдыгыздан һәм үзегезнең йөрәгегездән бик күп кичерешләр кичерерсез дип көтеп калабыз. Рәхмәт. Резида, сүз сиңа төп рольне башкаручы буларак спектакльгә 18+ яшь чикләве куелган. Ни өчен анда нәрсәләр күреп булачак? Бер генә әйтеп узыйм инде, 18+ дигәннән мин бөтенләем белән риза түгел ул әйбергә. Без аны тагы бер тапкыр кире карарбыз. Чөнки паспортны 14-тә алалар. Безнең анда менә сөйләп узырлар, анда берәү дә ялангач килеп җигерә бирми. Шуңа күрә 14+ дип куйсаң да була торгандыр. Алайда Резида, спектакльдә ниләрне күреп булачак? Исәнмесез, хөрмәтле Ләйсән, кадерле журналистлар. Ни өчен 18+ икәне ансын инде иртәгә яисә 7-8 килеп күргәч аңларсыз. Тема четерекле, чыннан да сәхнәдә Фәнис Исмәгыйлевич әйтмешли, шәрә йөрүчеләр дә, үбешүчеләр дә, тотышучылар да булмаячак. Илгиз әлеге сәхнәләрне башкача хәл итте, үзенчә хәл итте, ләкин идеясы шул икәне аңлашылып торачак инде. Ни өчен 18+ икәне дә аңлашылачак. Кабатлап әйтәм, тема четерекле. Монда инде намус, иман үлчәүнең бер тәлинкәсендә, икенче тәлинкәсендә гөнаһ, җәза дигән нәрсә. Һәм менә геройлар кайсы юлны сайлый? Анысы инде һәрбер кеше үзенчә аңлар, дөрес юлны сайлыйлармы геройлар, дөрес юлны сайламыйлармы, ни өчен Аллаһ Тәгалә аларга шундый сынаулар бирә. Һәм финалга караганда күрәсең дөрес юлны сайламыйлардыр. Чөнки Аллаһ Тәгалә аларга булай эшләсәң, мин синең башыңа сугам дип аңлатып тора тамашачыларга шушы Мәдинә спектакле аша. Шуңа күрә спектакльнең өйрәтү, үгет-насихәт мизгеле дә шактый, әгәр инде аны дөрес күзлектән карый алсаң. Башта Илгиз Газинурович әлеге пьесаны шәхсән үзем җибәргәч, әле приказ чыкканчы, мин укып чыктым да башта дөресен әйтим, каршы килдем. Бу татар театры өчен кирәк әсәр микән, татар менталитеты, татар тамашачысы моны кабул итә алыр микән дип. Ләкин ул шундук ышандырды, моны бит ничек куясың, ничек башкарасың, шуннан торачак диде. Шуңа күрә без хәлдән килгәнчә өметләрне багларга тырышырбыз, өметләрне акларга дөресрәге тырышырбыз. Тамашачының күңеленә хуш килсен иде инде. Чөнки кую группасы да, артистлар да бик күп көч түгә, монысы һәрберебезгә билгеле. 2 айдан артык репетициялар барды. Иртәгә менә пресс-показ, берсе көнгә һәм җомга көнне премьера. Тагын бер үзенчәлеге әлеге пьесаның ул ак шигырь белән язылган. Безнең инде Артем белән мондый материалда эшләгән бар иде, тәҗрибә бар иде, чөнки без Рәшит Заһидуллин белән бергәләшеп Шекспирның Гамлетын чыгардык Нәкъи Исәнбәт тәрҗемәсендә. Монда да нәкъ шундый ук ак шигырь һәм шунысын әйтергә кирәк, Илгиз Газинуровичның теле Нәкъи Исәнбәтнекеннән әз генә дә калышмый. Теле камил. Илгизне инде без бу очракта драматург буларак кына түгел, шагыйрь буларак та ачтык һәм сез дә ачарсыз дип ышанам. Чөнки теле бик камил, бик йөгерек, искиткеч. Шуңа күрә мондай материалда үзебезгә уйнарга да актер өчен гомумән мәктәп инде ул бик зур дәрес, чөнки шигъри формада эшләү ул
жеңіл түгел. Аның рифмасын да сакларга кирәк, рифма саклыйм дип мәгънәсен бирми калсаң, тагын хата килеп чыга. Шуңа күрә мәгънәсен дә саклап, рифмасын да саклап тамашачыга җиткерү бу бик авыр бер бурычлардан. Хәзер инде артка чигенү юк. Иртәгә берсе көнгә җомга премьера. Иң мөһиме тамашачы күңеленә хуш килсен дә озын гомерле спектакль булсын иде. Рәхмәт, Артем, сөз сезгә. Менә күрсәтелгән роликта сугышу күренешләре бик күп. Үз хатының белән сәхнәдә сугышу ничегрәк ул? Без беренче тапкыр гына сугышмыйбыз инде. Шуңа күрә мин кайсы чагында ул үзенчәлекле хәл ителде. Анда чынлап сугулар әлбәттә булмый. Ул режиссер адымы белән режиссер хәл итте, күрсәтеләчәк кенә ниндидер тавышлар белән да күргәнегезчә инде теге ләкмәде бит инде бу моңа дип аптырап утырмагыз. Аптыраучылар да булды роликны телевидениегә биргәч, син сукмыйсың бит аңа, нигә шулай итә ул дигән. Әйтәм, ул шулай эшләнгән, чөнки инде спектакль буенча әгәр дә аның кадәр сугу булса, ризде бик авырга туры килер иде. Теге авыр булмасын, тамашачыга карага авыр булмасын дигән яктан эшләнгән әйбер. Ризде инде барысына сөйләп китте безнең шәгъри формада эшләвебезне, эшләгән булганыбызны. Шуңа күрә репетициялар теге бик авыр барды дип әйтә алмыйм. Аллага шөкер, Илгиз Газинович белән бик эшләгән бар, аңа кадәр дә бик җайлы эшләдек. Менә хәзер ничә көн калды, 3 көн калды. Шуңа барып бөтен кешене дә чакырабыз. Мәхәббәт турында инде җәмәгать, мәхәббәт үлмәс тема. Аның төрле ягы була, матур ягы була, ямсыз ягы була. Һәм мәхәббәтнең нинди зур бәхет китергән кебек, шундый зур фаҗигаларда китерү билгеле. Шуңа күрә бу очракта чынлап та гыйбрәтле хәл. Кеше хәзерге вакытта бик актуаль проблемаларның берсе дип саныйм. Бөтенесен дә ачып бетерү инде дөрес тә булмас. Ләкин күп кеше әлеге спектакльне карап үзенә ниндидер нәтиҗәләр чыгарырга мөмкин дип уйлыйм. Әлбәттә, бу татар театры, татар сәхнәсе өчен бик ияләнмәгәнрәк тема булачак. Илгиз Газинович үзе дә әйтте инде, һаман тәти булып булмас. Нигә соң татар халкы гына тәти булып кала? Башкаларга яраганны нигә татар халкына ярамый? Бездә дә бар шул ук дәрт темасы, шул ук хыянат темасы, шул ук тәти мәхәббәт кенә түгел, башка мәхәббәт темасы да ни өчен әле без аны да күтәрмәскә тиеш, тамашачы күрсен, белсен, ул бит безгә дә хас диде. Без дә шундый ук адәм балалары. Тәти булырга җитте, башка ягыбызны да күрсәтик. Һәрберебез өчен дә яңалык диде, безнең өчен дә, Илгиз Газинович өчен дә, театрыбыз өчен дә, һәм гомумән татар театры өчен дә яңа тема. Шуңа күрә тамашачы битараф булмас дип ышанабыз. Роликта инде сугышуга бик күп игътибар бирелгән, ләкин спектакль монда ниндидер бер ир, ниндидер бер хатынны спектакль буе кыйный икән дип уйламагыз. Ул бик кыска гына бер сәхнә, һәм төп тема әлбәттә ир-атның хатын-кызны кыйнау, җәберләүе түгел, гомумән тема башкада. Шуңа күрә алай артык сугышуга игътибар бирергә кирәк түгел дип уйлыйм. Тема, идея гомумән башкада, нәкъ менә җинси дәрт белән, җинси тартылу белән, чын мәхәббәт, гынах, сынау, менә тема шундыйрак. Аңламча, мәхәббәт өч почмагы бар әлеге спектакльдә. Өч почмакның өченче почмагында торучы артистның да исемен әйтсәгез. Юк, алай кызык булмаячак дисәм. Чөнки спектакльдә килгәч күрербез. Әйе, спектакльдә аның сер булып калуы мөһим спектакль карар алдыннан. Шуңа күрә аның исемен әйтми торабыз. Хөрмәтле коллегалар, тамашачылар дим, тагы бер әйберне әйтәсе килә. Менә хәзерге вакытта бит инде Рамазан ае бара безнең. Менә мәчеткә кирип тыңлап карасагыз, муллалар вагаз әйткән вакытта да ниндидер пример китерәләр, ниндидер булган хәлне китерәләр. Һәм шуның буенча сөйләп, ничек эшләргә кирәкмәгәнлеген аңлаталар.
Алар да мин нәрсә өчен моны күтәрдем, менә бу сүзне хәзерге вакытта мәчет турында. Театр сәхнәсеннән дә башта шушы әсәр белән күрсәтелә ниндидер яклары тормышның. Начар яклары күрсәтелә. Һәм сезгә азык бирелә, шуннан нинди гыйбрәт алырга икәнен. Ул татар халкында бик еш була торган әйбер, аны алар да әйтә, гыйбрәт. Спектакльнең жанрында шуңа күрә гыйбрәтле хәл дип аталды. Рәхмәт, хөрмәтле коллегалар, сезнең сорауларга күчик. Фәни Исмаилович, үзгәрешләр кертелде ди. Нинди үзгәрешләр кертелде спектакль барышында? Репетициялар барышында? Чөнки мин пьесаны укыган кеше, пьесадан нәрсә аерылды хәзер? Мин аны әллә нитәгә зур глобаль үзгәрешләр дип әйтмәс идем. Ләкин менә баштагы варианты бу язылган пьесаның бер төрлерәк иде. Икенче варианты дип әйтим инде. Ул биргән вакытта аны укып чыкканнан соң аңладым, хайран гына үзгәрешләр бар. Но аны хәзер әйтеп бетерсәк, без ул үзгәрешләрне пьесаны сөйләп биргән шикелле булыр. Ул нәрсәгә бәйле үзгәрешләр? Ниндидер артистларның карашларына яки аларның уйнау алмауына нәрсәгә бәйле? Менә шушы гыйбрәтле хәлләрне күрсәткән вакыттагы сәхнәдән ничектер начар күренергә мөмкин булган әйберләр алынды һәм икенче төрлерәк итеп күрсәтелде. Рәхмәт, тагын сораулар. Әлеге пьесаның авторы да, режиссеры да бер үк кеше булгач, ул яктан бик уңайлы булды. Без инде бергәләшеп, киңәшләшеп, автор үзе дә шунда ук булгач, ул шунда ук үзгәртә килде кайбер моментларны. Анда дин мәсьәләсенә кагылышлы һәм башка, без инде теге дини кешеләрне яисә анда башка берәр сорау белән бәйле темаларны, дини кешеләрне үпкәләтмәү һәм башка шуның ише проблемалар килеп чыкмасын өчен кайбер урыннарын текстның да үзгәртергә туры килде. Һәм Илгиз үзе автор булгач, алай авырлык тумады, киңәшләшеп нитеп рөхсәт торасы юк, Илгиз Газинович үзе үзгәртеп барды. Каты бәрелмәскә дип инде ул. Теге һәр кешенең бит инде хөрмәт итәргә кирәк, нинди диндә булса да кеше. Һәм һәр диннең үзенең кагыйдәләре бар. Менә ул кагыйдәләрне дә кай вакытта дөрес яктан күрсәтмәүчеләр бар. Русча әйтеп әйткәндә дөрес итеп трактовать итмиләр. Шуңа күрә андай әйберләр булмаска тиеш дип уйлыйбыз инде. Аңлауымча, мин укымадым, пьесаны белмим, шуңа сезнең сөйләгәнегез аңлауымча, бу ниндидер гаиләдәге көнкүреш проблемалар турында индеме? Һәм бу көнкүреш проблемалар шул ук сугышу, шул ук хыянат, шул ук бөтенесе дип аңлыйм инде. Булар шушы яссылыкта караламы? Көнкүреш яссылыктамы? Әллә ул ничектер өскә апынамы? Һәм Артемга бер соравым, мәхәббәтнең ямьсез ягы нинди була ул? Siz барыгыз, мин инде үземнең сорауга җавап бирәм. Ямьсез ягыннан. Мәхәббәтнең ямьсез ягы ул фаҗига. Сез инде барыгыз да беләсез, мәхәббәт аркасында күпме сугышлар булганын һәм күпме ул мәхәббәткә бәйле булмаган кешеләр үлгәнен һәм минемчә гомумән мәхәббәт ул беләсезме, мин әйткәнем бар, бәлки берәрсе әйткәндер миңа кадәр, бәлки үземә барып җиткәндер. Ул топливо шикелле. Төрле ниндидер кешенең бүтән хисләргә дә менә көч бирә торган әйбер, бүтән эшләргә дә көч бирә торган әйбер, гаиләгә дә көч бирә торган әйбер, ниндидер фаҗигага да көч бирә торган әйбер. Гөнаһ кылырга да көч бирә торган әйбер, шулай бит. Шуңа күрә мәхәббәт белән шаярырга ярамый ул. Шаяра торган нәрсә түгел. Нәфрәт белән ничек диләләр үчә мәхәббәт белән нәфрәт арасындагы менә аерма әз булган шикелле. Менә ул аерма
ничек дип әйтергә, мәхәббәт фаҗигага китерү ягы белән дә, бәхеткә китерү белән ягында да анда аерма бик аз. Ул юллар, шул хәлләр бер тигез бара, һәм аны дөрес сайламасаң, бөтен тормыш җимерле, гаиләләр җимерле, гомумән ниндидер нәселләр бетергә мөмкин. Хәтта инде мәхәббәтнең шундый фаҗигаләре ниндидер милләтләрнең бетелүенә дә бар китерергә мөмкин. Андый мисаллар бик күп. Инде беренче сорауга килгәндә, без ягъни Мәдинә белән Җәүдәт пьесада гаилә түгел. Юк, гаилә түгел, шуңа күрә анда ниндидер быт, гаилә, көнкүреш проблемалары күтәрелми. Пьеса шуннан башланып китә. Җәүдәтнең туйы узды. Минем белән түгел. Аның туйы узды. Менә шуннан башланып китә пьеса. То есть иртәгә күрешербез. 17:00 Алла бирсә. Хөрмәтле коллегалар, тагын сораулар. Изаинтегавали һәм шундый сеңне әйткәндә инде үземнең дә барып карыйсы килә башлады иртәгә сәгать 17:00. Әгәр дә сорауларыгыз булмаган очракта, без матбугат конференциясын тәмамлыйбыз һәм иртәгә Кәрим Тинчурин исемендәге театрда күрешкәнче. 17:00 килеп, карап, ана үз сүзләрегезне әйтерсез дип ышанып калабыз. Чөнки күп әйбер театр эчендә, концерт эчендә мол, гомумән сәхнәдә булган хәлләр турында сезнең уй фикерләрегезне газет, журналлар ашамы, радио, телевидение ашамы ишеткән вакытта сез бит инде тамашачы белән ике арадагы күпер. Менә сезнең ничек итеп язуыгызга карап та аларның башларында нинди фикерләр туа, ансы да бик мөһим. Инде иртәгә күрешә алмасак, 7-8 һәм 20 апрель көнне 18:30 Горький 13 адресы буенча сезне көтәбез. Бик зур рәхмәт. Исән сау булыгыз. Хөрмәтле коллегалар, бик зур рәхмәт. Шуның белән без матбугат конференциясын тәмамлыйбыз һәм премьераларда күрешкәнче кадәр.